1995 елдың 1-2 июнендә Өфөлә 1-нче Бөтендөнья башкортлары курултайы үтте. Быел башкорт халкының төп иҗтимагый оешмаһы 25 еллыгын билдәләй. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Курултай сирек булат исендә ниндәй мәсьәләләр күтәргән һәм ниндәй һөҗүмләргә өлгәшкән? Ошо хакта һөйләшер өчен студияга философия фәннәре докторы профессор Фәнил Фәйзуллинды чакырдык. Фәнис Әйтович, һаумыгыз. Шулай итеп, курултай, беренче курултай үтүгә 25 ел үтеп киткән. Һезнең хәтерегездә ул ниндәй вакыйга булып уелып калган? Минеңсә, бына ошо беренче безнең 25 елда үткәргән курултай тарихи әһмияте, оның тарихи әһмияте бик зур. Мин уны 20-нче буаттың башында 17-нче, 19-нчы еллардагы булган бөек үзгәрештәрдән һоң башкорт халкының киләсәге, башкорт халкының рухи байлыгын үстерү, башкорт халкының суверенлеген бикләү юлында әлбәттә был бер икенче урында тора безнең тарихыбызда дип әйтсәк яңлыш булмас. Сынлап та менә был башкорт курултайы бик әзерлекле үтеп китте. Унда безнең башкорт халкының үсеше, оның социаль проблемалары, оның экономик проблемалары, политик проблемалары бик тәрән һәм йөкмәткеле күтәрелде. Шулай да буат башындагы курултайлардан оның ниндидер бер мөһим айырмаһы бар, шулай бит? Әлбәттә, без менә ошо вакытта беренче курултайда башкорт республикаһының мөмкинчелекләрен, оның политик нигезләрен, бигрәк тә федератив принципларны киңәйтү һәм Башкортстан республикаһының суверенлеген ныгытуга юнәтелгән булды. Әлбәттә, бұл проблемалар элек үк Советтар Союзы вакытында шундай проблемалар туды һәм уларны хәл итү кирәк иде. Шуңа күрә безнең халкыбыз менә был нидә бик әүзем катнашуы, үзенең ниндәйдер өлешен индерергә тырышуы менән аерылып торды. Без менә ошо әзерләнгән вакытта, ошо беренче курултайды әзерләгән вакытта төрле районнарда, төрле регионнарда йылыштар үтте. Һәм менә бunda инде киләсәктә ниндәй проблемалар актуаль буласагын һәм ул проблемаларда ничек хәл итәргә кирәклеге турында үз алып барылды. Тагы шуны бер фикер әйтәһе килә өстәп. Менә ошо курултайды әзерләгән вакытта безнең власть даирәләре һәм халык арасындагы бәйләнеш бик ныгыны дип әйтсәк яңлыш булмас. Менә ошо яктан беренче курултайды мин искә төшерәм. Беренче курултайда Башкортстандың бүтә җитәкчеләре актив катнашты. Әйтәйек, беренче курултайды асып ибәрүче бит инде ул вакытта премьер-министр булган Акмазаров булды. Бunda Муртаза Гайдуллович үзенең зур сагышы белән катнашты. Шулай ук безнең башка җитәкчеләребез менә шуны бик кызыклы. Бүгенге көндә күбрәк менә шундай зур форумдар булганда җитәкчеләребез тик пленар заседаниеларына күренеп китһәләр, бunda улар адагына тиклем утырды. Уларның секция эшләрендә катнашуы менән ул калган шундай очрашуларга аерылып торды. Мин менә хәтерләйм, беренче курултайда без бер вице-премьер менән икенчесендә икенче премьер-министр менән секцияны алып барырга туры килде. Менә бул инде шул вакыттагы җитәкчеләрнең халык хүленә, халык ихтиярына, халык мәнфәгатьләренә үзләренең эшләрен юнәлтергә тырышуы, берни тиклем үзгәртергә тырышуы менән менә билдәле булды. Шуңа күрә Бүген күбрәк курултайның 25 елы турында һүз алып барганда, уны тик зур байрам формасында гына искә төшерү дигән тенденция бар. Минеңсә, был әлбәттә олы байрам булды. Әмма ләкин менә үзенең шундай политик, экономик, социаль мәсьәләләрне күтәрүе менән ул шул тиклем эшлекле. Мәсьәләләргә килгәндә, бына ниндәй мәсьәләләр күтәрелде курултайда һәм кайһылары тормышка ашырыла башлана? Башкортстан курултайы турында, менә шуның эшләре турында һүз алып барганда, шуны искә төшерергә тиешбез. Без иң тәүдә федераль органнар алдында күп кенә проблемаларны куйдык.
Был проблемалар, әлбиттә, шул ук федераль принциптарын юнәлтү, Башкортстандың мөмкинчелекләрен, уның суверенлек нигезләрен алу. Икенче мәсьәлә, әлбиттә, ул башкорт телен, башкорт культураһын, башкорт халкының рухи байлыгын үстерү проблемалары. Һәм бына был яһәттән Башкортстандың бына рухи байлыгын, уның социаль мәсьәләләрен тормышка ашыру программалары төзелеп, һәм уларны тормышка ашыру мәсьәләләре куелды. Һәм ул бары тик Башкортстан секторында гына булманы бит. Без сит төбәкләрдә әйткән башкортларга ла ялеп иттек бу программага. Шул вакытта әлбиттә без безнең Башкортстанда яшәгән генә башкорт халкы өчен кайгырып яшәү менән без сикләнмәдек. Шул ук вакытта башка республикаларда, башка регионнарда, хатта башка илдәге башкорт кешеләре безнең курултайда катнашты һәм үзләренең проблемалары күтәреп сыктылар. Әлбиттә, безнең башкорт республикаһыннан ниндәйдер проблемаларны хәл итү, уларга ярдәм итү мәсьәләләрен бик оста формула куйдылар дип әйтсәк яңлыш булмас. Димәк, курултайда күтәрелгән проблемалар ул бары тик башкорт халкы өчен генә түгел, республикада яшәүче башка халыклар өчен дә мөһим. Әлбиттә, чөнки был безнең бына шу традицияларыбыз, башкорт халкының проблемаларын күтәрү, уның проблемаларны хәл итү юлларын билдәләү, әлбиттә, башка республикаларда кызыксындыру тудырды. Шуңа күрә безнең курултайдан һуң күп кенә милли республикаларда бына ошо традицияны дәвам иттеләр. Бу яһәттән без инде первопроходецларның рәтендә торабыз дип әйтсәк яңлыш булмас. Шуңа күрә ихтимал без күп кенә проблемаларны хәл итә алмайбыз. Минең уемча шуңа күрә без иң беренче көндән үк дәүләт даирәләре менән ныклы эш алып бардык. Һәм дәүләт даирәләре ягыннан бик аңлашыл табып, шуңа күрә күп кенә бына беренче, икенче, өченче курултайдан һуң күп кенә социаль, экономик проблемалар һәм рухи безнең проблемаларны хәл итү тормышка ашырылды дисәк яңлыш булмас. Һәм шул проблемаларны хәл итүдә Башкортстандың Фәннәр академияһында өлеше зур. Шулай дип килешәгездер. Чөнки Фәннәр академияһы шул ук вакытта безнең гомумән күренекле галимнәребез бына шу проблемаларны куюда һәм уларны хәл итү юлларын билдәләүдә үзләренең зур өлешен индерде. Бу яһәттән әлбиттә безнең башкорт курултайының беренче җитәкчесе академик Мәҗитовты искә төшерергә кирәк, Әхмәт Сөләймановты, Дамир Раватович Валеевты, Марат Кулшарипов һәм башкаларды, уларның исемлектәре күбәйтергә мөмкин. Һәм бары тик гуманитар өлкәлә эшләүче галимнәр генә түгел, түбән өлкәлә эшләүче галимнәр башка әйтәйек, химиктарда, техник проблемалар белән шөгыльләнүче, әйтәйек, нефть институтыннан, авиация институтыннан күренекле, бөтә Рәсәйгә генә түгел, бөтә Союзга һәм сит илдә билдәле булган галимнәр бына ошо документларны әзерләүдә катнаштылар. Был документларны төзегәндә без шундай формула карауды куйдык. Безнең яңа эшләнгән документларыбыз заманында Әхмәт Зәки Валиди һәм уның варислары эшләгән документлардан хөртәрәк булырга тиеш түгел. Шундай максат куелды димәк. Шундай максат куелды. Бу яһәттән әлбиттә безнең юристларыбыз актив катнашты. Бу яһәттән әйтәйек, Мансур Анварович Аюповты искә алырга мөмкин, Зөфәр Иргалиевич бүгін Конституция судының җитәкчесе һәм башкалар. Бына шуңа күрә, бына шундай әзерлекле галимдәр, әзерлекле шәхестәр бына катнашу аркаһында безнең шул вакытта туган документлар, күтәрелгән проблемалар һәр вакытта нигезле булды һәм улар гомумән Конституциянең нигезләренә артык нык каршы килмәүсә, киресенчә, бына ошо Конституцияларга булган җитешсезлекләрне бетерүгә табан юнәлтелгән булдылар.
Һәм менә ошо беренче курултай үтеп киткәндән һәм урындарда төбәк курултайда барлыкка килде, башкарма комитет һайланды һәм ул бына ошо һайланган документларга, эшләнгән документларга ярашлы программа төзүне эш алып барды. Менә ошо 25 ел эсендә уларның эшмәкәрлеген һез ничек баһалар инегез? Оештыра, туплай алдымы халыкта улар? Минеңсә, бына ошо бигрәк тә уның беренче, икенче, өченче бына курултайларда уның халыктың шул тиклем актив катнашуы, уларның ошо документларның кабул иткән проблемаларны хәл итүенә ышанып яшәүе халыкты активләштерде, нык активләштерде. Менә шуңа күрә мин һәр вакытта шуны күз алдында тотам. Үзебезнең менә шу традицияларыбызны, халкыбызның традицияларын артабанда дәвам итәргә кирәк. Ә менә безнең курултай, минем уемса, башкорт халкына хас булган иң матур традицияларны дәвам итте. Башкорт халкына һәр вакытта менә шундай зур мәсьәләләрдә хәл итү проблемаһы туган вакытта халыкты йыйын Демократик форма шулай бит. Был иң демократик формаларның бере. Хәтергездәләр, Иван Грозныйга барып баш халу түгел, ә уның белән Типәтиң килешү. Бер тиң һиләшү алып бару. Әлбиттә, был башкорт халкының шундай кыюлыгы һәм уның үзенең горурлыгы турасында һөйләп тора. Шул ук вакытта бит бу Иван Грозныйга без кул һудып хәер һораган һәм барган халык түгел. Без үзебезнең талаптарыбызны куйдык. Ә шул ук вакытта башкорт халкы үзенә бик зур бурыстар кабул итте бит инде. Ул иң тәүдә менә безнең көнсыгыш сикторыбызны хаклау. Россиягә башка илдәр ябырылһа, уны хаклау. Шуңа күрә безнең халкыбыз һәр вакытта Россия ерен генә түгел, Россия халкының куллыкка төшмәвен хаклауда үзенең зур вкладын өлешен индергән халык. Проблемалар әле безнең республикабызда бик күп. Ул социаль, экономик, политик проблемалар, әлбиттә кадрдар мәсьәләсе. Безнең курултай башка бына күп кенә төрле оешмалардан үзенең шул халыктың мәнфәгатен тормышка ашыру, халыктың теләктәрен тормышка ашыру, ошо булган проблемаларны хәл итүгә юнәлгән. Шул ук вакытта без башка халыктарга үзебезне капма каршы куймайбыз. Киресенчә, менә шул халыктарның да мәнфәгатьләрен республикала тормышка ашыру юлларын эзләйбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Фәнил Сәетович. Ысынлап та бөтен республиканың бердәмлеге хагында торган зур иҗтимагый оешма дип әйтергә мөмкин курултайда. Хөрмәтле тамашачылар, философия фәннәре докторы профессор Фәнил Фәйзуллиннан Бөтендөнья башкортлары курултайының сирек буатлык эшмәкәрлегенә бер караш ташланык. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.